Асинова мәчете аксакаллары белән Нагыйм абый чакыру буенча кардәшлек, туганлык ныгытырга, дуслыкны арттырырга юлга чыктык. Мордовиянең зур татар авылы Белозерье безнең каршы алды. Җәмик мәчетендә 2022 елдан бирле эшләп килгән бу изге йортта Рәшит хәзрәт Абдурашитов белән очраштык. Ул муфтиның урынбасары, милләт һәм дин өчен янып ирүче кеше. Аның сүзләре күңелгә уелды. Динебезне сакласак, без бердәм. Телебезне сакласак, без көчле. Без дә үзебезнең хәлләрне сөйләдек, бер-беребездән үрнәк алдык. Бу мәчет авылда 8нче булып төзелгән. Ул бик зур, киң. Иң мөһиме, мәчет тулыча халык көче белән үз акчаларына төзелгән. Бу Аллаһ йорты җәмәгатьнең бердәмлегенә һәм тырышлыгына ачык дәлил. Соңыннан соң Белозерье авылының архитектурасы белән, эшчәнлеге белән танышып, Саранск шәһәренә юл тоттык. Ихлас мәчетендә өлкән Наил хәзрәт Фәхретдинов белән күрештек. Ул элек Мордовия республикасында мөфти булып хезмәт иткән. Әле бүген дә йөрәгендә зур иман һәм милләт мәхәббәте яши. Бу мәчеттә җәйге лагерь үтеп ятучы 30-га якын татар малае бар иде. Барысы да татарча яхшы сөйләшә. Бу киләчәк өмметебез, милләтебезнең яшәве. Кайтырга чыкканда Саранскның Җәмик мәчетенә дә күз алладык. 850 чакрым артта. Бу сәяхәт безгә тагын бер кат күрсәтте. Ислам безне берләштерә, халык булып саклый. Инде безгә дә киләчәк буынга аны тапшыру вазифасы.